Котоши, Zoom-нан кулланабыз, біз Zoom бит ол ауыр, не тяжелый, как бы программа, да, считается, альхамдулиллах. Ну, айбет алып пара, интернет биг айбет кишлі. Госуслуги білен кулланабыз, Татарстандық білен де, и Россияның білен де. Ансыз хайяша болмайынды, ин кулайлы. Шәһәр халкы интернетка тоташу сифатын югары бәйли. Цифрлаштыру йылында авыл белән шәһәр арасындагы айырманы да бетерү максаты тора. Бүген меңнән артык торак пунктта 3 һәм 4G шелтәре юк. 100-500 кешелек авылларга федераль проект ярдәмендә барып җитәргә ниятлиләр. Быел 61 авылга элемтә станцияләре урнаштырылачак. Ә менә элемтә операторлары инвестицияләрне 4 тапкырга кимиткән. Объем инвестиций в развитие инфраструктуры сотовой связи в этом году. Инвестицияләр 1 миллиард сум күләмендә, узган елгадан кимрәк. Бу беренче чиратта геосаяси вакыйгалар белән бәйле. Кәрәзлемтә операторларын җиһаз белән тәэмин итүче кайбер компанияләр эшен туктатып торды. Операторлар проектларын булган запаслары хисабына гамәлгә ашыра. Шуңа да быел проблема булмас дип уйлыйбыз. IT тармакта импортка бәйлелекне кимету, үзебездә җитештерү, кадрлар әзерләүгә игътибар арта. Быел цифрлы һөнәрләр проекты буенча белгечләр кытлыгын хәл итәргә уйлыйлар. Цифрлаштыру елының төп вакыйгасы Казанда Бәшир Рәмиев исемендәге IT-парк ачылачак. Ул 49 мең квадрат метр мәйданны алып тора. Түзелеш 30 августка төгәлләнергә тиеш. Мында хәзер тәүлек дәвамында эш бара. Зур құрылма 2-3-тән торачак. Элеккеге аяк киеме фабрикасы бинасын 9-нчы яңарталар. Аңа степ өр-яңа құрылма сафқа баса. Шушында 4000 кешегә эш урыны булдырылачак. Проект направлен на то, чтобы поддержать максимальным образом малый и средний бизнес. Әлеге проект кеше һәм урта бизнесқа ярдәм итәчәк. Беренче қаты һәр кем өчен ашық булачак. Монда IT тармакка бернинди катнашы булмаучылар да килә ала. Ресторан, кафе сатучысы булмаган кибетләр, балалар өчен IT парк эшләр. IT паркта киберхөҗүмнәргә каршы тору өчен махсус полигон да булдырылачак. Ондый зыян салучылар арткан, быелның маенда гына да республикада 212 мең шундый һөҗүм теркәлә. Атака, которые испытали наши предприятия. Киберхөҗүмнәр республикадагы күп кенә зур оешмалар мәгълүмати басмаларга ясалды. Андый хәлләр булмасын өчен президент указы буенча оператив штаб булдырылды. Аерым бер проблемаларны исәпкә алмаганда, республикадагы инфраструктура Украина, башка чит илләрдән булган киберхөҗүмнәргә каршы тора алды. Тагын бер IT үзәк башкаланың Совет районында барлыкка киләчәк. Биредә якынча 1,5 гектар җирне Иннополис мәйданын киңәйтү өчен бирәләр. Монда мәгълүматны саклау буенча һәм чит ил программаларына алмаш булырлык эшләнмәләр ясалачак. Әлеге зур проектлардан кала цифрлаштыру елында 100-дән артык чара узачак. Ел ахырына барлык социаль мөһим хезмәтләр электрон форматка күчерелә, шул вакытта республикада яшәүченең картасында бирә башлаячаклар. Гөлнәс Сәйфетдинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.